Тукай минем өчен минем милли хисләремне уятучы, минем ана телемне көчәйтүче бер шәхес. Бездә туган, бер туган апам белән күптән инде шундый хыял иде. Тукай теле, Тукай әкиятләрен, Тукай шигырьләрен фин теленә тәрҗемә итү мәсьәләсе. Ама Тукайның теле үзенә хас, бик катлаулы да тел, аның өчен аны уйна, уен эш түгел аны тәрҗемә итү. Без аны финнар, финнар татарча белмәгәнгә, без аны үзебез әвәл эчтәлеген татарчадан финчәгә тәрҗемә иттек. Анардан соң бәхетебезгә бер Фин әдип таптык, Тула Королайнен. Ул бик тә күп балаларга фин телендә поэмалар да, шигырьләр дә, әкиятләр язган кеше. Ул бәхетебезгә безнең тәрҗемәбезне кабул итеп каршы алды да, шигърият теленә безнең тәрҗемәбезне күчерде. Һәм дә без бик шатбыз. Без, без, безгә калса, Ул бигрәк тә Тукайның көенме, моңынмы, Тукайның телен яңгырата белде. Аның өчен без бик мәмнүнбез. Һәм дә нигә без Су анасын сайладык? Су анасын сайладык шуның өчен дә, чөнки дөнья күләмендә төрле су аналары, ырымнардан калган Су хуҗалары бик тә мәйданга чыкты фильмдә, анда бер китап та чыгарылды. Анардан, анардан башка елда бу су анасының фикере бик тә фин балаларына килеште.